Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр моң сөюче тамашачыларыбыз. Эфир дулкыннарында тагы да сезне чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сәламлый. Бүгенге беренче котлау сүзләрен һәм изге теләкләрне иченә алган хатны хөрмәтләрдән хөрмәтле юбилярыбыз Масалимова Гания Денислам кызына тапшырырга ашыгабыз. Җәйнең шундый матур мизгелендә 70 ел элек 1 август көнне кадерле тормыш иптәшем, яраткан әнкәебез, картыебыз, нәнәебез Гания Денислам кызы Масалимова дөньяга килгән. Кадерле әнкәебез Илеш районы Шуй-Әтәш авылында Ваҗиха белән Денислам гаиләсендә беренче бала булып дөньяга аваз сала. Базатамак урта мәктәбенең 7 классын тәмамлап, тормыш юлын 22-нче партсъезд исемендәге колхозда сыер савучы булып башлый. Соңыннан Әтәш авылында урнашкан дуңгызчылык фермасында дуңгыз караучы булып эшли. Эш сөяр, уңган, җитез булгангамы, ул тормыш сынауларына һич тә бирешмәде. Авырлыкларга да зарланмады. Әнкәебез гел яхшы күрсәткечләргә ирешә, хезмәт алдынгысы була. Бихисап медаль, почет грамоталары, рәхмәт сүзләренә лаек хезмәт ветераны исемен горур йөртә ул. 1970 елда әткәебез, карт әтиебез Мәүләви Бәздәви улы белән танышып, ныклы, матур гаилә коралар. Бер артлы 5 балалары дөньяга килә. Аларга яхшы белем, дөрес тәрбия биреп үстерәләр. Әткәй-әнкәебезгә язмыш авыр кайгылар да бирде. 2 уллары яп-яшь килеш вакытсыз вафат булдылар. Аларның караңгы гүрләре якты, авыр туфраклары җиңел, урыннары оҗмахта булсын. Без, кызлары, барыбыз да тормышта үз урыннарыбызны табып, матур гаиләләр корып яшибез. Аллага шөкер. Хәзер без балалары әнкәебез белән әткәебез янына кунакка барып, илһам һәм көч алабыз. Әнкәебез тәмле ашлары белән безне каршы ала. Синең йөзеңне, иркә сүзеңне, тәмле кайнар ашларыңны сагынып киләбез, әнкәй. Әле дә син әткәй белән бергә балаларыбыз, оныкларыбыз диеп кайгыртып яшисез. Сагынып каршы аласың, изге теләкләр теләп озатып каласың. Барысы өчен дә сиңа чиксез рәхмәтебезне җиткерәбез. Туган көнең бүген, әнкәй, гомер тажың, балаларың җыелганнар, тормыш ярың. Тәбриклибез сине, әнкәй, исән сау бул. Тулып торсын өстәлләрең һәр вакыт мул. Яшәгез сез әткәй белән чирләмичә, хәл-әхвәлләр сорашкалап көндәгечә. Без, балалар, кайтып йөрик яныгызга. Безнең кайту шатлык булсын җаныгызга. Яшик һәрчак бергәләшеп, сау, сәламәт. Сез исән сау булган чакта безгә рәхәт. Сиңа булган олы хөрмәтебез урын алсын йөрәк түрендә. Шатлык, куанычлар, ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа гомергә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәше Мәүләви, кызлары, кияүләре Анфиса, Нияз, Гөлнәзирә, Рәүф, Назиха, Айрат, киленнәре Айсылу, оныклары Зилина, Илназ, Альбина, Эльвина, Данил, Линар һәм Искәндәр. Хөрмәтле юбилярыбыз Гания Денислам кызы, 70 яшьлек матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Тормыш иптәшегез, балаларыгыз, оныкларыгыз шушы җылы эчтәлекле хатта юллаган бар теләкләрдә кабул булсын. Авырлыклар артта калсын, алда сезне бәхет шатлыкларга бай мизгелләр көтеп торсын. Иң матур җырларның берсе сезгә бүген бәйрәм күчтәнәше булып барып ирешсен.
Yau yürüdüysen Uyumda da köngelde de Yaşı bitsin en iyisen Doğan günün beleneni Kaderlim birden bire Elimizge dileklerine Uzun bulsun ömrü Elimizge dileklerine Uzun bulsun ömrü Hoşan mıngayı bolasa Görüp şol şeşlerenle Min dilim senin her vakit Yılmayıp yaşayan yine Doğan günün bileneni Kaderlim birden bire Dilimizge dileklerine Uzun bulsun ömrü Böyle giderge dip suzan Matur şeşek beyleme Min yaradan seni eli Kutlu bulsun beyreme Doğan günün bileneni Kaderlim birden bire Dilimizge dileklerine Uzun bulsun ömrü Doğan günün